Йыраты зашишмайялымын. Удо, иркамын. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейді. Кодаму мелис, истяму ки. И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу каллиграфия, матур язу сәнгаты, ғарап язуының түрлері, танылған каллиграфия ұсталары, шамайлар һәм заман рәсім сәнгаты хақында. Каллиграфия грек тілінен матур язу сәнгаты дип тәрҗемә ителә. Ул сынлы сәнгатның бір түрі. Әлеге эш белән максатчан шөгыльләнүче кеше каллиграф яки хаттат дип атала. Билгеле булганча, матбугат барлыкка килгәнче кулъязма китаплар кулланылган. Каллиграфлар аларны күчереп халыкка тараткан. Әйтик, хәзерге заманга кадәр сакланып калган татар кулъязмаларының 90% копия гына. Каллиграфия дигәч, безнең күз алдына гарәп графикасы килеп баса. Чөнки каллиграфия гарәп язуында киң кулланыла. 10-13 гасырда яшәгән гарәп каллиграфлары 6 классик язу төрләрен уйлап тапкан. Шуларны барлап үтик. Күфи гарәп язуының иң борынгы төре. Бу төр язуда хәрефләр очлы һәм калын булулары белән аерылып тора. Иң беренче Коръән китаплары шушы стильдә язылган. Әлеге язу төре 7 гасырда барлыкка килгән. Нәстәгълигъ Миргали Тәбризи тарафыннан уйлап табылган язу төре. 14 гасыр ахырында барлыкка килеп, акрынлап көндәлек язуда киң кулланыла башлый. Мөхәккәк төгәл чын дип тәрҗемә ителә. Хәрефләр төгәл язылышлары белән аерылып тора. Мәгъриби, Төньяк Африкада һәм Испаниядә Коръәнне күчереп язганда кулланылган стиль. Барлык аскы һәм иске юл билгеләре куелып язылу белән аерылып тора. Нәсх әлеге язу түрен Сүрия каллиграфлар уйлап таба. Ул күфи стилен алыштыра. 10 гасырдан башлап Коръән китабын шушы язуны кулланып күчерәләр. Әлеге стиль хәзерге заман басма гарәп шрифтының нигезендә ята. Риқақ хәрефләр язылышының йөгерек булуы белән аерылып тора. Үзек-үзек хәрефләр кушылып языла. Гади тормышта кулланыла торган иң җиңел, тиз язу түрі булып тора. Күптән түгел заман сәнгать галереясында Шамаил, татар каллиграфиясы һәм заманча рәсем сәнгате буенча лекциялар узды. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Заманча сәнгать галереясында Шамаил арт, татар каллиграфиясы һәм заманча рәсем сәнгате курсы узды. Иң беренче эш итеп, сәнгатьнең әлеге төре белән кызыксынучылар галерея буйлап экскурсиядә булды. Нәрсә ул фәрсах? Фәрсах ул борынгы шәрык илләрендә таралган үлчәү берәмлеге. Һәм борынгы вакытта фәрсах дип ул кәрванның бер тәүлек юлы дип аңлатылган. Аннан соң ул мәгънә үзгәрә. Аның ничектер менә бу юл арасы дип әйтик инде кыскара булган. Хәзерге вакытта фәрсах ул атка утырып 1 сәгатьлек юл дигән аңлата. Безнең шәвкадер бер 8 чакрым барырга мөмкин. Әгәр дә аның тагын бер мәгънәсе бар әле фәрсах дигәндә, анысы инде бераз гына кыскарак, анысы бер кайдыр 8-дә 7-дә чакрымнар тирәсе, анысы таш дигән мәгънәдә фарсы теленнән. Һәм ул да булса менә юлны узганда ташлар куябыз. Безнең Татарстанда да андый ташлар бар, татар җирләрендә бар. Аннан соң аларны инде шундый баганаларга әйләнделәр. Әмма алар шул юл күрсәткече, юл үлчәмнәре булган. Һәм фәрсах дигәндә билгеле ул юл, ул менә бу киңлекне иңли торган, киңлекне үлчи торган үзенә күрә бер мәгънә. Галереяның 3 каты шамаилләр белән тулган. Без күреп ияләшкәннәре дә, замана белән бергә атлап ясалганнары да бар биредә. Йорт дигәндә без күчмә халыкларның йорты, ягъни кышлауны күз алдыбызга китерәбез. Әйтеп китәбез, Ибн Хадван безнең якларга килгәндә, ул нәкъ менә шундый мәҗүси яшәгән, төрки халыклар яшәгән илләр буенча уза. Һәм безгә менә бу төрки халыкларның никадәр исламга хәтле булган яшәешен, аларда булган тарихны, аларда булган традицияләрне күз алырга мөмкинлек була. Чөнки менә шул традицияләргә аларда тәңрешелек булган билгеле, әмма тәңрешелек тә бер аллалык. Нишләп безгә ислам дине шул хәтле тиз һәм җиңел һәм үзенә күрә бик табигый килгән. Чөнки ул вакытта төрки халыкларда инде бер аллалык тәңрешелек булган. Шарага килүчеләрнең яшь категориясе дә төрле. Өлкәннәр генә түгел, яшь буында шамаилләр белән кызыксына икән. Еланның тиреләре, шул вакытта менә монда Кытай тиеннәре, монда тагын
аны игътибар белән карасаң инде төрле орлыклар күрергә була. Ягъни сәүдә вакытында барган элемент бар, сәүдә вакытында булган мирас дип әйтик, менә бу рәсемдә шулай урын алган. Нәрсә ул ифәкү? Ул сәүдә юлы аша узган төрле баганыш бар. Шул вакытта ул мәдәниятте, шул юллар аша безгә ислам дине килгән, шул юллар аша безгә мәдәният тә килгән, шул юллар аша мәдәният арасындагы баганышлар булган. Бу бик символик. Каллиграфия үрнәкләре булып беренче чиратта шамаилләр тора. Шамаилдә гарәпчә текст һәм ислам мәгънәсе булырга яки булмаска да мөмкин. Тик шул вакытта шамаил халык аңында Аллаһ Тәгаләгә ышану билгесе буларак та кабул ителә. Татарларда борынгыдан ук гарәп язуы белән язылган Коръән сүрәләре, дугалар китап киштәләрендә яки стенада эленеп торган махсус букчаларда сакланган. Шамаилләргә бер кайчанда табынмаганнар. Алар ислам дине иконалары түгел, Аллаһы Тәгаләнең барлыгын искә төшереп торучы предметлар гына. Шамаил текстлары татар халкының рухи мирасының аерылгысыз бер өлеше булып тора. Бу мирас татар әдәбияты традицияләре, дини риваятлар һәм халык ышанулары белән дә тыгыз бәйләнгән. Шамаилләр бүгенге көндә дә татар йортларының аерылгысыз атрибуты булып тора. Алар ишек өстенә яки түрдәге иң мактаулы урыннарга эленә. Татар шамаилләрендә түбәндәге жанрлардагы текстлар булырга мөмкин. Дугалар, сүрәләр, аятлар, хадисләр, мөнәҗәтләр, пәйгамбәрбез тасвирламалары, әйтемнәр, бәетләр, шигъри юллар, тарихи һәм гыйбрәтле текстлар. 19 һәм 20 гасырлар чигендә татар басма шамаилләре Казанда чыгарыла. Аннары Идел буе, Урал һәм Көнбатыш Себер мөселманнарына китаплар белән бер рәттән вакытлы басмалар сыйфатында җибәрелә. Шулай итеп, басма шамаилләр сәнгате татарларны мөселман дөньясы белән берләштерүдә мөһим роль уйный. Шамаилләрне һәм башка каллиграфия үрнәкләрен нигездә рәссамнар ясый. Рәссамның эшен башкалар күреп рухланмаса, иҗатчының миссиясе үтәлмәгән дигән сүз. Шуңа да әлеге эштә галереяләрнең, күргәзмә залларының өлеше әйтеп бетергесе зур. Заман сәнгать галереясендә үткән лекцияләргә әйләнеп кайтыйк. Татар каллиграфиясы сәнгатендә төп шәхес дип Нәҗип ага нәккашны атасак, мөгаен һич ялгышмабыз. Аның белән каллиграфия тарихы хакында гәпләштек. Коръәнне тарату өчен татарларның үзләреннән дә әзерли башлыйлар хаттатлар, күчереп язучылар. Хат ул сызык, линия дигән сүз, хаттат менә шушы язу белән эш итүче матур язу остасы. Һәм әлбәттә менә бу Коръәннәр ул вакытта үзегез беләсез инде бер типографияләр юк. 19 гасыр башына хәтле бөтен язу кулдан язылган. Гарәп язуы да менә шулай кулдан языла, һәм татарларның үзләреннән осталар барлыкка килә. Гарәп язуы кирләп тарала башлый, һәм хәтта көнкүрешкә дә кирип китә. Металл акчалар гарәп язуы белән сугыла. Болгар шигыреннән укылган көмеш дирхәмнәр бар. Аннары соң кабер ташлары ап-ачык бер дәлил булып тора. Анда гаҗәеп матур шрифт белән языла, араб язуы белән шушы Коръәннән берәр аят яки хадис, яки инде аннары инде шушы вафат булган кешенең исемнәре дә башта арабча булса, ахырда татарча. Бу сәнгать Алтын Урда чорында популяр була. Биналар, керамик плитәләр шушы язулар белән бизәлә. Археологлар моның дәлилләрен әлегәчә табып торалар. Үзегез беләсез, Казан ханлыгы дәһшәтле Иван яулап ала, котышкыч 1100 еллар буена бик нык торгынлык башлана. Татар милләтенең монда инде язудагы түгел, сәнгатьтә түгел, ничек яшәргә кирәклеге, ничек исән калырга кирәклеге беренче планга килеп баса. Менә 18 гасыр башларында яңадан тернәкләнә башлый һәм Коръән күчереп язучылар күп барлыкка килә. Менә бу Казан тирәсендәге авылларда Коръәнне шушы матур язу белән үзебезнең татар кешеләре күчереп язалар. Менә Түбән Оры дигән авылда яшәгән бер шушындай хаттат үз гомерендә 90-га якын Коръәнне күчереп язган. Беләсезме, Коръән нинди калын китап. Анда 114 сүрә. Менә шушыларны бөтен гомере язган һәм вафат булганнан кабер ташына аның шушы оста
кәтип, хаттат булу турында язылган. 19 ғасыр башында Казан университетында типография ачыла. Бирде татар телендәге текстлар, төрек теленен тәрҗемәләр, Коръән нигезләре басыла. Шушы чорда типографияда басылып башлый зур плакатлар кагазда. 50-га 60, 60-га 80 форматында, 50-га 70 форматында шушындай Коръәндәге аятларны матур итеп язалар. Аллаһ Тәгаләнең гүзәл исемнәрен, 99 исеме бар бит. Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормышын, шулай аның гүзәл исемнәрен, сыйфатларын язып чыгара башлыйлар. Менә Катанов дигән профессор көнчыгыш белеме яза, 10 мең тиражлар белән басылып чыга кайсы бер әсәрләр, һәм алар инде Татарстанда гына калмый, татар яшәгән бөтен төбәкләргә тарала. Хәтта Урта Азиягә, Төркиягә дә барып җитә. Менә шушылай итеп, һәм менә монда язучылар үзебезнең татар хаттатлары гаҗәеп матур итеп язарга өйрәнгәннәр. Күрәсең, булар өчен нигез булган мәдрәсәләр эшләп тора бит. Казан, менә ире шәһәрләрдә безнең Казан, Уфа, Оренбург, Уральск кебек шәһәрләрдә мәдрәсәләр бар, һәм аларда менә күрәсең хаттатларны әзерләгәннәр. Мөхәммәдия мәдрәсәсендә хаттатлар әзерләнүен төгәл беләбез. Чөнки бирдә каллиграфия, хөснәхат дәресләре булган. Аңлавыгызча, язу сәнгать төре буларак элек-электән татарның йөрәгендә яшәгән. Бүгінгі көндә ең танылған каллиграфия ұсталарының бірсі әдәбият білгіші, график, Татарстанның ат қазанған сәнгать эшлеклесе Абдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Нәҗип Нәккаш. Рәссам 1948 елның 30 июлендә Татарстанның Мамадыш районы Үсәли авылында туган. 1979 елда Казан университетын тәмамлаганнан соң Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында эшли башлый. Ул 1980 еллар ахырыннан татар каллиграфия сәнгате үсешенә күп көч куя. График рәвештә һәм пыялада кай вакыт көзгедә нәкыш белән башкарылган шамайлар, мәдәният, сәнгать, сәясәт эшлекләренә багышланган шәҗәрәләр һәм тугралар авторы, китап бизәүче. Авторның күп кенә шамайлары татар халкының тарихына һәм аның истәлекле даталарына, әдәбиятның олы шәхесләренә багышлана. Алар төсләрнең шикләнгәнлеге һәм капма каршылыгы, катгыйлыгы һәм композицияның симметрияле булуы белән аерылып тора, декоратив бизәкләр белән баетыла. Татар сәнгатенә үзләреннән шактый өлеш керткән тагын кайбер рәссам графикларны барлык. Алар шамай листалары булмасалар да, татар графикасын үстерүгә хезмәт иткәннәр. Рәссам график Шакир Мөхәммәтҗанов 1931-1960 елларда Татарстан китап нәшриятының сәнгать редакциясе җитәкчесе булып эшли. Ул китапларны сәнгатьчә бизәү белән шөгыльләнә. Басма литография өлкәсендә үзен рационализатор итеп таныта. Яшьләргә китап бизәү сәнгате серләрен өйрәтә. Тасыр рәссамнар берлеген оештыру эшен башлап йөрүче. График һәм бизәүче реставратор Мөхәммәтша Кәримов 1935 елдан Мәскәүдә Третьяков галереясында реставратор булып эшли. Көмеш, эмаль һәм агач әйберләре реставрацияләүнең яңа ысулларын уйлап табучы. 1928 елда хәтта Парижда гамәли бизәлеш сәнгате күргәзмәсендә дә катнаша. Рәссам график Госман Мусин татар китабы бизәлешендә конструктивизмнан шартлы реализмга күчкән беренче татар рәссамы. Ул безгә Тукай әсәрләренә ясаган иллюстрацияләре белән дә таныш. Тасвири һәм декоратив гамәли сәнгать дигәндә, икенче бер данлыклы исем Рауза Рифкать кызы Султанова. Замана ничек үзгәрде? 30 ел эчендә безнең күз алдыбызда нинди генә үзгәрешләр булмады. Сәнгать өлкәсендә дә шулай ук, тасвири сәнгать өлкәсендә, үзебезнең Татарстанда гына да менә шамаил һәм каллиграфия, матур язу сәнгате дә нинди зур үсешкә иреште. Бу казанышларыбыз безнең билгеле сәбәпләре бар аның үсешенең. Ул инде җәмгыятебезнең үзгәреше һәм бүгенге көндә дини тәгълиматның, гомумән диннең безнең тормышыбыздан, көнкүрешебездән аерылгысыз булуы белән бәйле һәм үзебезнең татар дөньясының барлыгын тагын да күрсәтүнең бер ысулы дип әйтер идем. Чөнки безнең гомумән яшәешебез дин белән бик үрелеп бара. Шуңа күрә дә каллиграфия һәм матур язу сәнгате, шамаилләр безнең гомумән сәнгатебездә
профессиональ сәнгатьтә зур урын алып тора. Рауза апаның лекциясы Шамаил сәнгате үсеше тенденцияләре дип атала. Нинди тенденциялар хакында сүз барасың? Профессиональ безнең сәнгатькәрләр килде. Чөнки бу өлкәдә безнең профессиональ уку йортларыбыз булмаганга күрә, мин монда профессиональ дигән очракта үзебезнең академик мәктәпне бетереп, реалистик алым белән эшләүче рәссамнарның да шушы юлга басуын күрәм. Чөнки бу икенче төрле система. Гомумән икенче төрле көнчыгыш сәнгате белән бәйле, ислам тәгълиматы белән бәйле, гомумән ислам сәнгатенең үзенчәлекләре белән бәйле үрелеп бара ул. Шуңа күрә дә бик кызык безнең бүгенге көндә без результатларны күрәбез. Ул конкрет кына аның бүгенге көндә менә шушы юнәлештә барыр, үсеше шушылай булыр дип күрсәтү кыен, чөнки тормышыбыз шулай үзгәрүчән. Шуңа күрә дә ул төрле жанрларда, төрле материалларда, төрле техникаларда үсәргә мөмкин. Бигрәк тә без бүген күрәбез сәнгатькәрләр мисалында ул монда милләт яки дин белән генә бәйле, милләт белән генә бәйле шикләүләр юк. Рауза ханым Шамаил сәнгате белән татарларның гына түгел, төрле милләт вәкилләренең һәм төрле һөнәр ияләренең кызыксынуын белдерде. Төрле өлкәләрдән дип әйтүем, осталарның да, монда музыкант та булырга мөмкин, ул булырга мөмкин, биюче дә булырга мөмкин, ул булырга мөмкин рәссам да, ул гамәли сәнгать өлкәсендә эшләүче. Һәм алар һәммәсе дә үзләренең шул индивидуаль үзенчәлекләреннән чыгып, аны баеталар. Аның формалар ягыннан, техникасы ягыннан баеталар. Мин инде аның эштәлеге турында әйтеп тормыйм, чөнки монда аның эштәлеге бәйле бигрәк тә фантазиягә корылган, ассоциацияларга корылган. Алар безне баеталар дип әйтер идем. Баеталар безне гади генә әйтеп әйткәндә, реалистик картиналар күреп өйрәнгән кешеләрне баштан аякка бастырып куялар дип әйтер идем мин. Шулай итеп безне күз аллауны киңәйтәләр, безне дөньяны тирәнрәк аңларга ярдәм итәләр дип әйтер идем. Күргәзмәне озын-озак өйрәнеп, сүрәтләре белән танышып йөрергә мөмкин. Без шулай эшләдек тә, һәм шактый кызыклы композицияләргә юлыктык. Күргәзмәнең әлеге өлеше аеруча да үзенчәлекле. Чөнки ул Шамаил сәнгате татарның йөрәгендә булуын дәлилли сыман. Мәгърифәтчеләр, фәнчеләр, сәнгать белгечләре генә түгел, гап-гади авыл кеше дә Шамаил ясау белән кызыксынган. Татарстанның Питрәш районы Шәле авылында гомер кичергән Габдулхак хәзрәт пыялага Шамаилләр төшерү белән шөгыльләнгән. Аларның саны 50-дән артык. Хәзрәтнең барлык Шамаилләре дә 50-80 еллар аралыгында иҗат ителгән. 30 ел дәвамында ул халык дини сәнгатен күңел түрендә йөрткән, аны үстерүгә үз өлешен керткән. Бүген юлын оныгы, яшь дизайнер Илдар Таҗиев дәвам итә. Аның тырышлыгы белән Габдулхак хәзрәтнең хезмәтләре киң җәмәгатьчелеккә билгеле булганда. Татар милләте матурлыкка сокланып, сәнгатьне зурлап яши. Тирә ягыбызда һәр даим матурлык тудырга омтылу да шул хакта сөйли. Замана белән бергә сәнгать тә үзгәрә. Бер генә бер үзгәрешсез кала. Сәнгатьнең кеше күңелен дәвалавы, рухландыруы. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген каллиграфия, матур язу сәнгате, гарәп язуының төрләре, танылган каллиграфия осталары, Шамаилләр һәм заман рәсем сәнгате хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Куда мумелис, истям уки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.